Квест үзенчәлекле уеннар узган гасырның 70-нче елларында барлыкка килә. Бүгенге көндә квестлар күпләрнең яраткан мавгыларына әйләнгән. Яшерен язмаларның серен шишу, логик мәсьәләләрне хәл итү, бу һәм күп кенә башка биремнәрне квест уеннарында табып була. Логиканы үстерә һәм фикерләүне уята торган гаҗәеп сюжетлы татар телендәге квест уеннар авторы, татарлар өчен яна торган милләт анасы Миләүшә Закирова бүген студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәмез Миләүшә ханым. Хәерле көннәр. Квест менә бу стиль уеннары белән кайчан мавыга башладыгыз? Ничә еллап инде һәм нәрсә үтәрде сезне моңа? Мин үзем инде 2 бала анасы буларак, менә соңгы 2-3 елда без олы улым белән инде аныңа хәзер 9 яшь. Туган көннәрендә дә менә әнием берәр инде квест уйлап чыгар әле миңа. Мин берәр инде әйдәгез кич белән җыелышып өстәл уеннары уйнап алыйк әле дип ниндидер менә шулай сораулар бирә башлагач, мин әйтәм, кара әле татарча бит уеннар юк диярлек бит инде. Нигә бармак белән генә санап була бит инде. Менә шу бу беренче этәргеч булды. Минем балама сыйфатлы уеннар кирәк, квестлар кирәк. Шуңа күрә әйтәм, үзем уйлап чыгармасам, кем уйлап чыгарсын. Шулай менә беренче уен минем менә шул файдалы да булсын дидем инде, уен формасында да булсын дидем дә, менә Рамазан аена мин шундый бер уен уйлап чыгардым инде. Бу минем беренче уеным иде, ул 2 ел элек уйлап чыгардым мен, менә минем әзер инде уен. Бу Рамазан уены белән 1 ай дәвамында мавыгы, 1 ай дәвамында уйнап була. Бу шул хәлек үзенчәлекле миңа калса, анда нинди сораулар кергән, нинди биремнәр бар һәм асылында нәрсә ята? Асылында менә балага кызык булырга тиеш бит инде. Менә аңга беренче көнне килә конверт, анда әйтелә менә һәм карта, анда төп элемент ул карта була. Бездә видеосы да бар, менә режиссерлар хәзер күрсәтеп җибәрсәләр, бия булыр иде. Менә һәм балага менә бу карта килеп кергәч, һәм конвертта бирем була. Башта сюжет. Анда менә бу картада яшәүчеләр, алар иман нурын югалтканнар, һәм аларга булышырга кирәк. Һәм шулай итеп бала көн сайын аларга бирем үтәп, шәһәрне үзгәртә, анда яшәүчеләрне үзгәртә, үзе дә белем ала. Анда бөтенсе дә биремнәр ислам диненә җиңелчә генә балага ошарлык булсын дип инде бирелгән. Һәм менә беренче көнне ала да ул, анда языла менә ярдәм итәбез дип, һәм картына элеп куя да, шунда көн сайын алар төрле сәгатькә номерларын көн сайын алыштырып торалар. Нәрсә беренче көнне мәсәлән анда менә башта сәгатен ясый. Аннан күкне анда йолдызлар белән бизиләр, ай белән бизиләр. Шулай итеп бала ислам диненең ай календаре буенча яшәвен белә, мәсәлән компас белән алар көньякның кая икәнен беләләр дә кояш ябыштыралар. Анда шулай анда мәчет төзиләр, мәдрәсә төзиләр, ябыштырып куялар, анда ябыштыргычлар да ясалган. Анда бөтенсе дә менә рәссам белән ясалган да ябыштыргычлар да шул картасы да. Мәсәлән, менә шуларны ябыштыралар, мәчет төзиләр инде буларга, яшәүчеләрне мәдрәсәдә, аннан шунда сүрәләр өйрәнә башлыйлар әкренләп. Хәзрәт мәсәлән анда югалткан юлын аңга картада бала юл ясый шул мәчеткә таба. Һәм шулай төрле ай дәвамында шундый мәсәлән анда шундый да моментлар бар. Мәсәлән, бала кечкенә генә сүрәтне өйрәнсә, әти-әниләр бала күрмәгәндә генә картага ябыштырып куялар, мәсәлән, агач. Әйтәләр, менә өйрәндем, могҗиза булды, мәсәлән, чәчәк ябыштырып куялар. Бала сөенә, чыннан да нәрсә, балага бит инде ул визуаль күренергә тиеш нәрсә, менә күрде, үзгәрде, чыннан да, аңа да сөенеш, картада да, әле интерактив та кул белән дә эшлиләр, һәм шулай ук менә ислам диненә дә төшенәләр инде менә. Ничә яшьтән алып менә бу балаларга уеннарыгызны тәкъдим итәсез? Минем анда 4 яшьтән 10 яшькә дигән яшь чикләү куелган, ләкин балалар төрле була. Кай вакыт бала 3 яшьтән дә укый беләме, инде аңа кызык булырга мөмкин. Кай берәүләренә 9-10 яшьтә дә инде бәлки ул кызык булмастыр, якынча менә шул яшь чикләү инде. 4-10 мәктәпкәчә һәм яшь мәктәп балалары.
шулар. Әйе. Сезнең үзегезгә дә бик күп белергә туры килә. Чыннан да менә бу сорауларны, биремнәрне әзерләгәндә сезнең командагыз бармы? Яисә сез үзегез генәме һәм экспертлар булып иң беренче кем була? Гаиләгез, балаларыгыздыр инде. Аны үзем бөтен биремнәрне үзем төзедем инде, ләкин минем әтием дә инде корректор, редактор дип әйтеп була. Ярдәм итә. Әйе, апам да инде, ул инде минем ислам динендә, шуңа күрә аның ире дә белгеч, гарәп телендә белә, шуңа күрә алар белән дә киңәшләшеп алдык. Төрле бөтен ирем белән дә бөтенсеннән илһам җыеп шулай төзелде инде биремнәр дә. Теге авыр да булмасын дидем инде, җиңел генә, ләкин дөрес булсыннар, хак булсыннар дип инде шулай төзелде. Әйе, менә квестларның ахырында катнашучы һәр вакытта җиңүче була ди. Сездә дә шулаймы? Монда әлбәттә соңгы көнне инде анда менә рәхмәт дип инде баларга яшәүчеләр балага хат җибәрәләр инде. Син безгә булыштың, рәхмәт, безнең шәһәребез чыннан да үзгәрде, ямьләнде дип аңа бәйрәмгә дип бүләк җибәрәләр инде анда. Анда ясадым инде, магнит та ясадым, теге аерым бер пакет ясадым. Әти-әниләре теләгән, әти-әниләре теләсә, үзләре дә нәрсәдер куша, нәрсәдер сала алалар тагын кушып. Шулай балага. Менә бу рәсемнәрне кемдер ясыймы, кемгәдер мөрәҗәгать иттегезме? Яисә инде монсында үзегез башкарасызмы? Юк, кызганычка каршы, мин рәссам түгел. Мен шундый сәләтем шәптән түгел. Шуңа күрә теге фриланста бар бит инде менә мәйданчыклар, анда мөрәҗәгать иттем дә, берничә миңа үземә охшаган рәссамга биремне биреп карадым да, аларның рәсемнәрен ясап, шундан иң ошатканын сайлап алдым инде. Сайлап алдыңыз, Берничә ел гына шөгыльләнәм дидегез, менә бу 2 ел элек сезнең барлыкка килгән шушы Рамазан аена багышланган уйныгыз, бүгенге көндә дә миңа калса нәрсәдер өстендә эшләп ятасыз? Әйе, менә соңгы менә ойларда, мен әйтәм, өстәл уены кирәктер, мен әйтәм, бала өчен. Һәм безнең өйдә үзебезнең өстәл уеннары коллекциясе бар инде. Алар теге чит илдән китерелгән, сыйфатлы уеннарны җыям мин. Һәм мин аларга карап илһамланам, аларның тортмасыннан башлап, аларның шул инструкциясының ничек матур язылганнан башлап, шул хәтле сыйфатлы, зәвыклы, матур тутырга үрнәк итеп үзегезгә аласыз инде. Мен әйтәм, балага шул һәм Бәхтиярның, олы улымның инде яраткан уены бар иде. Без кечерәк чакта инде кайдыр, бер 6-7 яшькә хәтле без йоклар алдыннан анда җиңел генә теге эмоциональ фәһемне үстерү өчен инде кичкенә генә биремнәр иде. Без 5-10 минут уйныйдыр, йоклар алдан бик ошыйдыр яңа. Мәйтәм, менә шуңа нигезләнеп, мәйтәм, берәр уен уйлап чыгарга кирәк. Һәм менә мин соңгы айларда уйладым да, мәйтәм, Нәнүк дигән бер уен барлыкка килде. Мен аның турында да сөйлим инде. Анысы осатырак, бу инде теге бер айга дәвам ителә торган шундый уен түгел. Анда менә шакмак була инде, агач шакмак. Бала һәм шакмакның төрле ягында, һәр кырында ниндидер рәсем сүрәтләнгән. Шул рәсем шул бер категория була инде. 3 яшьтән алып мин шаханы бу уен? Анысы 3 яшьтән. Чөнки анда балага укырга кирәк түгел, биремнәрне әти-әнисе дә укыйлар, ләкин монда инде әти-әнисе белән уйныйлар, я олы кеше белән уйныйлар инде. Мәсәлән, ата ташлый шакмакны һәм чыктан да бер рәсем, мәсәлән, сүрәтләнгән анда 6 категория. Һәм шул биремнәр шул категорияларга карап ясалган категориялар менә олы кешедән сорау, баладан сорау, хәрәкәт, рәсем, тактиль, тотып сиземләү һәм тавыш. Мәсәлән, менә чыкты дигәндә хәрәкәт категориясе һәм карталар. Төрле 6 өем карта була инде шул категорияларга карап. Һәм бу хәрәкәт өеменнән картасын чыгарып ала, биремен укый. Мәсәлән, анда әйтелгән ди, пингвин кебек йөреп кара дип, мәсәлән. Һәм бала пингвин итеп йөреп карый да инде. Тагын ата мәсәлән, арсын тактиль нәрсәдер чыга, мәсәлән, корсагыннан үбеп алырга. Әнисе баласын корсагыннан. Менә бу нигә миңа бу формат ошый, чөнки без бит инде гадәттә көн дәвамында мәшәкатьләргә батып, бала белән рәтле иркенләп, тәмләп вакыт уздыра алмыйбыз. Һәм еш кына үзебез нишибез, эшебездән кимерәбез.
эштә пошаман, мен бала белән дә уйный алмыйм, әле кичкә арган буласың, башың да эшләми, нәрсә уйлап чыгарыйм дип. Менә бу уен менә чыгарасың да, аны 5 минут кына да уйнап була. Яки 30 минутка да дәвам ителә ала. Анда аерым карталар да бар, теге һәм мәсәлән аерым картаны чыгарсам, уен тәмамлана димәк инде анда һәр өемдә ниндер сурәт төшерелгән. Шул тиз дә бетергә мөмкин уен. Һәм озакка да сузылырга мөмкин. Бала бик әз генә уйнадык, әйдә тагын уйнап ала дисәк, тагын 5 минут уйнап ала була. Һәм туйдырмый. Һәм шунысы кызык, менә татар телендә китаплар бар, укыйбыз без аларны, ниме? Татар телендә уеннар чыннан да юк бит. Бер карасаң, бу мәсьәлә ничектер менә өстәгенә ята кебек име? Шулай, бала бит инде кичкенә бөтен син дөньяны уен аша таный бит инде. Акры, минемчә бу бик мөһим эш бит инде. Китап ул бик яхшы, ләкин кайчакта бит баланы мәсәлән кич белән мәктәптән кайткан килеш булай да уеннан китап укырга, мәсәлән без татар гимназиясендә укыйбыз, анда аерым татар телендә китап укырга, исемлек, аерым рус телендә, әле тагын инглиз телендә куштырып куям. Булай һәм мәктәбенә рәхәт бит инде, мәктәп шулай уйнап алырга да. Менә Бәхтиярның классташлары, сыйныфташлары уйнаганы бармы? Аларга тәкъдим иткәнегез бармы? Кызыксыналармы гомумән алганда? Менә бер Бәхтияр генә түгел. Менә мин туган көнне мәсәлән ел сайын Бәхтиярның дусларын җыям да, мен әйтәм, татарча квест ясарга кирәк. Бу миңа бирем бирә, әни әйдә квест ясыйбыз ди. Бу 12 апрель көнне туды. Теге елда мин аңа космонавтикага багышлап квест ясадым алар. Анда метеоритлар эзләп җирделәр, төрле анарсымияларга викторина ясадым. Балага күп кирәкме бит инде. Шул кичкенә сюжет, берничә кызык бирем, хәрәкәтләнеп алу, ниндидер анарсы бүләк итеп алу име. Балаларның шул күңеле булды, рәхәтләнеп татарча уйнап алдык. Бөтенсендә җавапларын да бирделәр, анда викторина булганда бик күңелле булып алды. Балаларга теге күмәк уеннарда татарча аз, шуңа күрә күмәк уеннарны да уйлап чыгарга туры килә инде үзеңә. Сез үзегезне милләт өчен янып яши торган ана дип әйтәсез, име? Һәм инде менә бу әлбәттә сезнең тирә-юнегезгә, балаларыгызга, гаиләгезгә, һәм инде шушы сезнең мавыгызга, уйнарыгызга күчкән. Ни өчен мөһим менә ул татарга татар булып калу? Бу бик тирән сорау. Үзеңне югалтсаң, кем булып, ничек, кем таный сине анарсың менә? Үзеңнең милләтеңне, телеңне белмәсәң, минемчә, син үзеңнең бик саллы өлешен югалтасың. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсез. Килә уңышлар телибез сезгә. Менә бу сез уйлап тапкан уеннар белән күбрәк кешеләр кызыксынсыннар иде. Һәм инде әлбәттә, бәлки меценатлар, спонсорлар дип әйтәбез, эшмәкәрләр, ярдәмчеләр, аларны шушы күп итеп бастырып, күп итеп чыгарып, безнең балаларыбызга тәкъдим итсә, гаиләләребезгә тәкъдим итсә, бик матур булыр иде. Бик зур рәхмәт сезгә, уңышлар телибез. Рәхмәт, Көнегез матур булсын.